Сәләмсез. Эфирдә аңлаулар вакыты, студияда Алина Хәсәншина. Район башлыгының чираттагы эфире мобилизацияләнгән әлмәтләрнең гаиләләрен кайгыртуга багышланды. Ознакайда педагоглар республика күләм стажировка уза. Әлмәттә мобилизацияләнгәннең гаиләләренә ярдәм итү буенча штаб актив эш алып бара. Алар өчен күп өлкәләрдә ташламалар каралган. Алар турында район башлыгы традицион туры эфирында сөйләде. Әлмәттә штабны шәһәр башкарма комитеты җитәкчесе Айнур Исхаков җитәкли. Барлык сораулар буенча 8 553 26 01 01 кайнар линия телефоны буенча шалтыратып белергә була. Анда инде 250-дән артык шалтырату килгән. Разные совершенно вопросы. Это и вопросы к военкомату, и вопросы здравоохранения. Төрле сораулар килә. Бу хәрби комиссариатка, сәламәтлек саклауга, социаль түләүләргә, икътисади мәсьәләләргә, мәгариф, гуманитар ярдәм, торак коммуналь хуҗалык һәм башка мәсьәләләргә кагыла. Без команда белән бергә һәр көнне барлык мәсьәләләрне карыйбыз. Көнкүреш һәм яшәү мәсьәләләрен кыска вакыт эчендә хәл итәргә тырышабыз. Который возникает у семей. Мобилизацияләнгән гражданнарның гаилә әгъзалары өчен махсус ташламалар каралган. Балалар өчен бу муниципаль балалар бакчаларына йөрүче балаларны тукландыру өчен, балалар бакчаларында белем алуга, өстәмә медицина хезмәте өчен, 1-11 сыйныфлар өчен кайнар туклану өчен, мәктәпләрдә һәм өстәмә белем бирү учреждениеларында, түгәрәкләрдә һәм секцияләрдә дәресләр түләүдән азат итү. 1-6 сыйныфлар өчен озайтылган көн төркемендә беренче чиратта кабул итү. Шулай ук социаль һәм башка түләүләрне, социаль ярдәм чараларын, аларны алу хукукына, гаилә һәм юридик мәсьәләләр буенча консультациялар бирү каралган. Психологическую помощь семьи мобилизованных уже начали получать в Центре психологической помощи НУР, который... Мобилизацияләнүчеләр гаиләсенең психологик ярдәмен Тагиров урамы 1-нче йорт адресы буенча урнашкан НУР психологик ярдәм үзәгендә ала башладылар. Бу искиткеч үзәк. Ярдәмгә мохтаҗлар өчен ул үз эшен дәвам итәчәк. Дальше, поэтому всем, кому нужна даже не сколько психологическая помощь, а просто, не знаю, иногда моральная поддержка. Тасаф автомәктәбе базасында әзерлек курслары да дәвам итә. Юнәлешләр арасында сугыш алып бару тактикасы, беренче медицина ярдәм күрсәтү. Дәресләрне волонтер-медиклар, спецназ вәкилләре, шулай ук Украинадагы хәрби махсус операция зонасында булганнар үткәрә. Курслар 10 көн дәвам итә. Дәресләр көн саен 8 сәгатьтән 12 сәгатькә кадәр һәм 14 сәгатьтән 18 сәгатькә кадәр уза. Укуларны хәрби хезмәткә чакыручыларда теләге булганнарда шул исәптән кызлар да уза ала. Сораулар буенча 32 97 55 телефоны буенча мөрәҗәгать итәргә мөмкин. Оля Байрамалова, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Район башлыгы туры эфир вакытында авыл хуҗалыгы ярминкәләре турында искәртте. Алар атна сайын шимбә көнне Әминов урамындагы сәүдә ишек алдында уза. Бу шимбә 22 октябрьдә 8 сәгатьтән 12 сәгатькә кадәр авыл хуҗалыгы ярминкәсендә ит, колбаса, сыр, бал, ярма, шикәр, хәләл продукция, яшелчә һәм җиләк-җимеш җирле җитештерүчеләребездән сөт сатып алырга мөмкин булачак. 2022 елның 1 сентябреннән Россиядә Мәгариф министрлыгы тарафыннан эшләнгән профессионалитет программасы эшли башлады. Ул студентларга уртак һөнәри белем бирү оешмалары, техникумнар һәм күллиятләр өчен каралган. Бу программага Әлмәт политехника техникумы да кушылды. Нәрсә ул профессионалитет һәм аның нигә кирәклеген алдагы сюжетта белергә була. Наше дело сейчас рассказать конкретно про нашу специальность. Россия Мәгариф министрлыгы ярдәмендә һөнәри белемне үстерү институты тарафыннан оештырылган конкурсына илнең 54 төбәгеннән 100 уртак һөнәри белем бирү системасы Мәгариф оешмасы гариза биргән. Алар арасында Әлмәт политехник техникумы да бар. На сегодняшний день грандиозное для нас событие. То, что мы стали... Бу бүгенге көндә безнең өчен зур вакыйга. Без җиңүче булдык. Без яңа остаханәләр булдыра алабыз. Остаханәләребезне уку процессыбызны җиһазлый алабыз. Уку программаларын тулысынча яңадан карап чыгарачакбыз. Аларны оптимальләштерү һәм кыскарту мөмкинлеге дә бар. В какой-то мере есть возможность даже более оптимизировать, сократить эти учебные программы. Техникум базасында профессионалитет федераль проекты кысаларында инде беренче чаралар уза. Мәктәп укучылары шәһәрнең нефть һәм газ компанияләре вәкилләре белән очрашты. Белгечләр сүзләренчә, абитуриентларны хәзердән үк җәлеп итәргә кирәк. Бу балалар киләчәктә үз һөнәрләре белән билгеләнсен һәм аларның нәрсәгә баруларын, нәрсә көтәргә кирәклеген һәм нинди этапларны үтәргә кирәклеген белсен өчен кирәк. Активно работает в области молодежной политики. Мы
Без яшьләр белән актив эшлибез. Перспективлы студентларны һәм яшьләрне безнең сафларга җәлеп итәбез. Иң яхшы студентларны сайлап алу өчен абитуриентлар һәм мәктәпне тәмамлаучылар этабында ук чыгыш ясыйбыз. Компаниябезне тәкъдим итәбез. Безнең социаль сәясәт, нефть тармагының барлык нечкәлекләре турында сөйлибез. Кадровой политики, о всех нюансах нефтяной отрасли. Статистика нигезендә безнең илдә 3000ннән артык урта уку йорты бар. Аларда якынча 3 миллион студент укый. Әгәр дә 2000 ел башында мәктәптән соң техникумга баручы 9 сыйныф укучыларның 10-12% гына булса, бүген бу сан 60%ка җитә. Бу бик зур ресурс. У хәзерге илгә бигрәк кирәк профессиональ күнекмәләрне үзләштерергә һәм олы тормышка чыгарга әзерләнүче яшьләр. Мәгариф министрлыгы тарафыннан эшләнгән профессионалитет кадрлар әзерләүнең яңа программасы нәкъ менә аларга исәпләнгән. Олия Байрамова, Дамир Курбанов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Ознакайда педагоглар катнашында республика күләм стажировка узды. Онда Сорман, Муслим, Олабуга, Зәй районынан 16 методист катнашты. Мондай стажировкалар республиканың 10 районында уздырыла. Бүгінгі шарада республиканың 4 районынан методистлар катнашты. Стажировка эше 2 көн дәвам итте. Мотивацияләүче мониторинг негезендә мәгариф идарәсенең барлык дәрәҗәләрендә методик хезмәт эшчәнлеге юнәлешләрен билгеләү буенча Ознакай районының эш тәҗрибәсе. Шушы исем астында узган республика стажировкасында катнашучылар эшчәнлеге район мәгариф идарәсендә башланып, алга таба гимназиядә дәвам итте. 16 методистов под руководством 2 көн дәвамында республикабызның 16 методисты, эксперт, квалификацияләр үстерү үзәге вәкиле, Казан федераль университеты доценты Сафин Алексей Алексеевич җитәкчелегендә безнең коллегаларыбызның практик тәҗрибәләре белән танышалар. Монда документлар белән танышу, мәгариф үсеше мәсьәләләре дә, педагоглар белән эшне оештыруда кергән. Как мы организуем работу с педагогами? Чарада катнашкан методистлар алган тәэсирләре белән дә уртаклаштылар. Мондый чаралар үткәрү бик тә файдалы дип уйлыйбыз. Чөнки без монда үзебезнең хезмәттәшләребезнең эшләре белән танышабыз, үзебезнең булган белемнәребез белән уртаклашабыз. Һәм бүгенге көнебез безнең менә бик мәгълүмати яктан да бик тулы булды, эчтәлекле булды. Без бик зур рәхмәтле. Мин бу очрашуларның бик мөһим дип уйлыйм, чөнки без күпчелек үзебезнең Казанда кайныйбыз бит инде. Монда инде без барыбер ул бит инде бер баш әйбәт, ике баш ишү дә әйбәтрәк. Шуңа без аларның опытыннан өйрәнергә килдек һәм алар безнең нәкеннән өйрәнеп калырлар дип ышанып калабыз. Һәм мондай очрашулар күбрәк булсын иде. Алга таба педагоглар табигать кочагына чыктылар. Парус спорт техник базасында укытучыларның туристик слеты зур җанлылык белән узды. Идем. Здесь дошли. Восьмерку просунули. Зафиксировали. Педагоглар слеты экстремаль шартлардагы ярышка күңелле ял кичерешләре ялганып оешкан төстә узды. Республика күләм стажировкада катнашучылар эшнең 2нче көнен Актүбә бистәсенең 2нче гомуми белем бирү мәктәбендә йомгакладылар. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Спорт яңалыкларына. Әлмәтнең нефтяник хоккей командасы үз бузында узучы уеннар сериясының 3-сендә Санкт-Петербургның Динамосы белән очрашты. Безнең команда уенны тиз кергән алкадан башлый. 44-нче секундта Ислам Хәсәнов нефтяника беренче уңышны алып килә. 2 минутта узмый Станислав Альшевский Әлмәт командасы файдасына таблода 2-0 исәбен урнаштыра. Уен тигезләшә һәм тәнәфескә кадәр исәп үзгәрми. Икенче периодта төньяк башкала хоккейчыларны беренче тапкыр бәхет елмая. 55-нче минутта Иван Ковалев Динамо капкасына 3-нче алканы кертә. Күп тә үтми кунаклар командасы артта калуын киметә. Уенның ахыры нинди булуын беркем дә алдан әйтә алмый. Кунаклар тайм-аут һәм капкачыларын ала. Ләкин Әлмәт хоккейчылары петербурглыларга шатланырга сәбәп бирми. 3-2 исәбе белән нефтяник җиңә. Калабызның яшьләр хоккей лигасында уйнаучы Спутник командасы да җиңүдән башлый. 5 көнлек тәнәфестән соң егетләрнең уенны сагынуы сизелә. Әлмәт хоккейчылары актив һөҗүмнән башлый, ләкин казанлылар да яхшы уйный. Татнефть аренада Казанның Ирбисы белән узган уенның беренче периодында бер алкада керми. Икенче 20 минутлыкның 14-нче минутында Спутник исәпне ача. 4 минуттан казанлылар җавап кайтара. Ралиф Кашапов 1-2 исәбе белән икенче периодны тәмамлый. 3-нче 20 минутлыкта Данила Курков керткән 2 алка Әлмәт командасына җиңү алып килә.
17 октябрда узган очрашуда Спутник 3-4 исәбе белән җиңсә, 18 үткән ойында 2-4 исәбен урнаштырып, икенче җиңүен яулый. Казаннан командабыз өйгә кайта һәм 24-25 октябрда юбилейный спорт сараенда Стальные лисы белән узачак матчка җанатарларын көтеп кала. Әлегә шулар, мин Лина Хәсәншин һәм монтаж операторы Оля Берамалова сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.